Hayırlı gün, isəmisiz mühterem kollegalar. Bugün Totarinform matbuğat üzerinde Tuymazı Drama Teatrının Qozandağı gastrollerine bağışlanğan matbuğat konferensiyası. Bugün bizde kadirli qonaqlar Tuymazı Drama Teatrı direktoru Firzat Gabidullin hem baş rejissörü İlnur Mulabayev. Tuymazı Drama Teatrı o spektakllerin bizning Kariyev teatr sahnasında qo'yacaq. Şuna görə bizning tag'in bir qonağımız Kariyev teatr direktoru Güzel Sagitova. Hayırlı gün, isəmisiz qadirli qonaqlar. Güzel, bu Kariyev teatrı qonaqları bitindi. Tuymazı Drama Teatrı şuna görə Tuymazı Drama Teatrını təqdim etu hüquqын sizge topşırasım kele. Bu Tuymazı Teatrı bizning için bir kaderli hem yakın bigirek de uzgan aprel ayındagi gastrollerden so'ng biz Boshqirdistonda gastrollerde bulup qaytgan edik. Ufada, ondan so'ng Şaranda bulduk. Hem mine eng matur, eng shunday жылы gastroller Tuymazıda uzdu. Munda endi albatta gastrollerning matur uzuvi көп өлеше хуҗалардан да тора, һәм без бик рәхмәтле, һәм шулай каршы алырбыз, һәм шулай матур итеп озатып та җибәрербез дип уйлыйбыз, һәм безнең менә бу бәйләнеш озак еллар дәвам итсен иде, Фирзат Фәридович. Чөнки әле Туймазы театры алай гына да түгел, минем дә якташлар диергә дә мөмкин, чөнки әгәр дә менә шәхси беренче театрны сез кайчан карадыгыз дисәгез, менә Фирзат Фәридович тип рольдәйди. Авылда, безнең авылда Шаран районына килгәннәр иде Туймазылар. Аны карап, менә беренче шушы театраль тәэсирләр нәкъ Туймазы театры белән бәйле. Шуңа да ул якын, тагын да якынрак. Һәм без аларны каршы алабыз бүген. Firzat Efendi, Qozanğa нинди спектакльләр белән килдегез? Исәнмесез, хәерле көн. Беренчедән бик зур рәхмәтлемен, шулайтыр безне зур матур итеп кабул итеп каршы алганыгыз өчен. Без теге әзгенә каушап та киттек, әмма ләкин теге театр кешеләре, театр әһелләре буларак инде шунда ук өйрәнеп тә китәсең. Әйе, менә чынлап әйтергә кирәк, бу Казанга килгән бу килүебез бик зур гастрольләр дип әйтергә кирәк. 3 көн дәвамында узачак спектакльләребез. Бүген, ягъни менә 5 ноябрьдә без инде уйнаячакбыз. Безнең башкорт драматургы Хабибулла Ибраһимовның классик дип әйтергә кирәк, Жизнәкәй исемле комедиясын. Иртәгә 6 ноябрьдә уйнаячакбыз бит инде барыгызга да билгеле, билгән, яраткан Туфан аганың Әлдермештән Әлмәндәр дигән спектакле булачак. Инде 7 ноябрьдә инде гастрольләребезне тәмамлыйбыз. Шулай ук билгеле драматург безнең Әнгам Гатнабаевның Игезәкләр дигән комедиясе белән. Шуңа күрә фәрсәттән файдаланып барыгызны чакырам, килегез, рәхим итеп спектакльләребезне карагыз. Рәхмәт, мен инде коллегаларыма әйтеп куйым, әгәр дә сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирә башласагыз да ярый. Рузилә, мөмкин булса, әгәр сорауларың булса, сорау бирә башласаң да ярый дип әйтмәкче идем. Чөнки аннары мин сорауларны күп бирәм дә, журналистлар миңа үпкәлиләр. Син сөйләттең дә, безнең сорау бирергә вакытыбыз калмады дип. Сораум режиссерга, баш режиссерга менә пресс-релиздан да күрәбез, 20 иҗатчы актерлар төркемендә. Бу җитәме дип сорау бирәсе килә минем. Һәм сез бит инде Туймазы әллә ни зур шәһәр түгел. Бүгенге көндә нинди проблемалар кичерәсез, нәкъ менә иҗат ягыннан? Ниндидер шикләүләр юкмы? Әлбәттә, проблемалар бардыр, минем өчен, чөнки театрны бәләкәйдән театрда үстем, һәм театрда яратып эшлим үз эшемне. Шуңа мин яраткан эшне эшләгәндә проблемалар сизелми. Бер генә проблема, иртән чыгып китәсең дә төнне кайтасың. Вот. Әлбәттә, безнең Туймазы театры бик өмет итәм, алда бирсә, безгә хәзер яшьләр кирәк. Мин әйтмим, безнең артистлар картайды дип. Чөнки мин Туймазы театрыга тиклем милли яшьләр театрында эшли идем. Шулай да менә безнең труппаны 30 кешегә җиткерсәк, бик бәхетле булыр идем. Чөнки менә әле соңгы спектакль чыгарганда артистлар җитешмәгәч, хатта безнең Фирзат Фәридович үзенә уйнарга туры килде спектакльдә. Мин артист бит, мин теге бывший булса да артист, шуңа күрә минем өчен бәйрәм инде ул сәхнәгә чыгып бер спектакль уйнасам.
Әміне дәулет тарафынан сезнең театрга игътибар җитәме бүгенге көндә Башкортстанда? Мин җавап бирәмен инде бу сорауга. Менә теге сорауга әйләнеп кайткан вакытта шуны әйтәсем килә. Республикада безнең бит инде Уфа дәүләт сәнгать институты бар, Заһир Исмәгыйлов исемендәге. Менә безнең өчен махсус быел инде алар 3нче курсын тәмамлыйлар. Татар группасы укытыла безнең институтта. Ул группаны шушы төркемне дип әйтергә кирәк җитәкли безнең атаклы артистыбыз Әхтәм ага Абушахманов бу курсны укытып чыгара. Һәм инде Алла бирсә январь аеннан сөйләшүләр әле безнең бара. Беренче диплом эшләрен башлыйбыз. Ул да булса Туфан Миннуллинның "Ай булмаса йолдыз" дигән спектакльне аларның диплом эше дип куялар да безнең репертуарга килеп керәләр. Ondan берничә артист булыр дип өметләнәм Нурбек Тимирович. Инде булай эзлибез. Зәт Фәридович тагын бер сорау гына менә безнең бу ел дәвамында менә училище бетергән, институт бетергән, моңа кадәр 1-2 ел тәмамлаган кешеләр, менә миңа бик күп кешеләр театрда эш юкмы дип килделәр. Бер 18 кеше килгәндер бу ел. Безнең кызганычка каршы штат юк. Мин дә аларга Әлмәткә барыгыз, дигәндә барыгыз, монда барыгыз дип әйттем. Туймазын тәкъдим итәргә мөмкинме? Әлбәттә мөмкин, әлбәттә мөмкин. Бигрәк Без аны бөтенләй уйламыйбыз да бит. Уйламыйсыздыр. Мин үзем дә килдем, 1 ел экзамен кабул экзаменнар булды театраль училищеда. 1-2 кешегә менә алар Башкортстаннан килгән, монда укыган студентлар. Инде без бит әле барасы килми, бик провинциаль шәһәргә диләр. Казанда каласыбыз килә диләр. Менә шул ширдер инде, менә алар ничек кенә булса да Казанда яки Уфада калып, теге фатирда яшәп, теге түләп үзенең фатир түгел. Безгә килгән вакытта бездә мөмкинчелекләр бар, чөнки безнең Туймазы муниципаль районы хакимияте башлыгы һәм инде анда эшләүчеләр бик ыңгай карыйлар театрга. Торак белән менә бирәләр ел сайын бетерергә, шулай дип Нурбек Тимирович. Ул ягайбәт театраль общежитиебез бар. Анда буш бүлмәләр бар. Шуңа күрә заманда шул алынып калынган бит инде ул. Инде тәкъдим итәргә була әлбәттә. Шуңа күрә мин 5 куллап риза моңарга. Әгәр дә андый мөмкинчелекләр, андый форсатлар чыкса, рәхим итеп без кабул итәбез. Фатирда тулай торакта булгач, һичшиксез тәкъдим итәргә кирәк. Чөнки бу бик мөһим яклыса. Дәүләт тарафыннан дип әйтергә кирәк, игътибар бик зур. Игътибар бик зур. Республикада 2 татар театры бар, бит инде беләсез, татар театры һәм инде без Туймазы театры. Без беренче татар театры, без алардан 1 елга элек ачылдык. Шуны әйтергә кирәк, бик республика хуҗалары бик ыңгай карыйлар, кызыксынып торалар. Мәдәният министрлыгы, хөкүмәтебез һәм инде республикабызның башлыгы Ради Фарич Хабиров. Менә яңарак кына әле бездә 29нчы иҗат мизгелен ачтык. Үзе килә алмады Ради Фарич, ләкин үзенең иптәшен җибәрде, ул килде, премьерда булды. Яшын дигәч безнең Татарстаннар аңламый. Шулай мени. Тормыш иптәше. Хатыны дип әйтергә кирәк бит. Хәләл җифетен. Хәләл җифете. Первый леди республики булып, бик матур итеп спектакльне карап китте. Ничек кенә бирсәләр, теге финанс яктан ярдәм итсәләр бүтән театрларга, бездә шит ким калмыйбыз. Бәлки ул теге үзем дә йөрү шул аңгай тәэсир ясыдыр инде. Ләкин менә безгә быел ремонтка бик күп акча бирделәр. Театрыбызны капиталь ремонтладык. Ул әйтергә кирәк 18 миллион почти акча бирделәр. Инде ремонтыбыз бетмәсә дә дәвам итә. Шул бит инде грантлар бик күп, грантларга спектакльләр чыгарабыз. Инде 2нче елга тагын шушы грантларга акча бирелде дип әйтергә кирәк. Һәм инде ремонт эшләребез тагын дәвам итәчәк 2нче елга да берсе. Шуны әйтәсем килә, республикадан бик зур ыңгай караш. Шунысына рәхмәт. Әмнә иҗади киңлекләргә килсәк, сезнең башка театрлар белән аралашырга мөмкинлегегез бармы? Ниндидер театраль лабораторияларда катнашасызмы? Фестивальләргә чыгасызмы? Әлбәттә. Бу сорауга да мин дә җавап бирәм инде. Нурбек Тимирович, сез җавап бирәсез теге бүтән сорауларга әйтергә кирәк бар. Мөмкинчелекләр бик күп. Катнашабыз лабораторияларда да. Менә яңарак кына әле безнең бер артистыбыз лабораторияларда катнашып, инде премиялар, дипломнар алып, хәзер инде тулысынча спектакль Искәндәр Сакаев дигән режиссер бар безнең. Ул Әлмәттә бик күп куйган режиссер. Аның җитәкчелегендә бер лаборатория узып бетеп бара инде. Шуңа күрә инде тулысынча бер спектакль уйнарга дип өметләнеп торалар.
Үзебездә инде үзебез үткәрдек беренче театр лабораториябызны. Анда инде бик күп чакырылган режиссерлар катнаштылар. Казаннан да килделәр, Санкт-Петербург, Екатеринбург шәһәреннән килеп. Нәтиҗәсендә инде шул лабораториясендә бер спектакль чыгардык. Ул спектакль әле репертуарыбызда бара. Шуңа күрә мөмкинчелекләр килгәндә күп мөмкинчелекләр, әмма ләкин башына да өлгерүгә кирәк. Ансың сіз читкаларда үткәрдегез дип хәтерлим. Менә яңа татар пьесасында жюри булганда, анда Индира Мулаянова чыккан иде. Менә сездә нинди пьесалар бар? Әйе. Без Туймазыда читкалар, мин кичкенә генә Туймазы, әле без вакытта теге ул кадәр теге безнең центр первыйларда укыйлар бит инде, Туймазыда читкалар, ниндидер теге. Ул менә кайда гына булмасын, кешедән тора, шәхестән. Әгәр дә ниндидер иҗади шәхес килә икән, анда инде процесс башлана. Безнең теге кеше залыбыз бар, 50 урынлы кеше залыбыз бар. Шунда безнең кишләрен спектакль булмаган көннәрне яки менә спектакль булган вакытта да инде җыелалар. Менә студентлар, эшчеләр, театрны гомумән яраткан кешеләр җыелалар. Алар шулай читкалар үткәреп, инде бер спектакльдә чыгып, алар катнаштылар Екатеринбургта. Калида Плейс дигән берәсез бит инде фестиваль үтә бит инде. Шунда катнашып, дипломат булып кайттылар. Мин менә шушында катнашкан менә гади кешеләр, эшләгән кешеләр инде театрга бернинди теге театрда эшләмәгән кешеләр. Рәхмәт, сорауларыгыз. Татар-информ. Менә мин Уфа театраллары белән сөйләшкәндә, алар Нур театрын безнең күбрәк комедия куя дип әйтәләр. Алар монда да комедия алып килделәр. Хәзер сез дә монда 3 комедия алып килгәнсез. Сезнең дә төп тамашачыгыз комедия сорыймы? Әллә буның ниндидер башка сәбәпләр бармы? Нәкъ менә шул спектакльләр сайлауның. Беренчедән безнең ният бар иде, менә Мустаевның 100 елы булды бит Мустай Кәримнең. Без менә авыл адвокатларын чыгара башладык. Һәм Фирзат Фәридә уйладык, бәлки ул спектакльне монда алып килербез дип уйлаган. Ну, теге алдан Какукның Какукның башы авырта дип шок кына туктатып тордык. Һәм әлбиттә безнең репертуарда төрле спектакльләр бар. Мәсәлән, Арбузов, Аяусыз уеннар, ул комедия түгел, шулай да халык бик карый. Ну, кызганычка каршы күбрәк халык ял итәргә килергә ярата. Һәм комедия эшләгәндә дә менә төрле комедиялар була. Кайсы бер кешеләр халыкны көлдертәм дип, русча әйткәндә, опускаются очень низко дигәндә. Вот мин анда яшьләрне пресекаю. Күбрәк классикага тотынабыз, комедия булса да шул. Мин дә җавап бирим әле бу сорауга. Беләсезме, теге Нур театры дип әле башладыгыз бит. Теге алар үзләренчә инде, үзләре йөрүчеләр, безнең театрда төрле жанрдагы спектакльләр бик күп. Менә әле бик тимеш әйтеп үтте бит инде. Ул драмасы да бар, комедиясы да бар, төрле жанрлар бар. Монда 3 спектакль, 3-се дә комедия дип әйткән сүзгә шуны әйтәсем килә. Алып киләсе килде азаккы елларны чыккан спектакльләрне. Шуның өчен дә шулай булды. Менә шуның бер спектакль, шу 3 спектакль арасында әлбәттә Мустай Кәримнең авыл адвокатлары булырга тиеш иде. Әмма ләкин спектакль яңарак кына чыгып бетте. Шу инде безнең гастрольләрбез алдан ук әйтелгән булгачтан спектакль чыкмыйча алып чыгып китеп әйтеп булмый. Менә алып баралабызмы, алып барамыйбызмы? Ләкин менә барыбер монда тәкъдим ителгән җизнәкәй булсын, мәлдермештән әлмәндәрме, шул әгәр дә куелышына әлбәттә карарга кирәк. Шул ук игезәкләр, алар монда фамилия гына карагыз. Хәбир Ибраһимов, Хәбибулла Ибраһимов, Туфан абый, Әнгәм Атнабаев, ул менә бу игезәкләрне дә мин хәтерлим, әле җизнәкәйне дә кайчандыр нурлар куйган иде. Әлдермешне үзебез беләбез бит инде әлмәндәрне. Шуңа күрә комедиядан шулай ук бик нык аерыла. Әйе, шу. Безнең гомумән әйтергә кирәк, Туймазы тамашачысы
Менә шуннан башларга кирәк. Бүтән менә читтән Уфаданмы килә, Казаннанмы килгән театрлар безгә рәхмәт әйтеп әйтәләр. Ни өчен? Чөнки безнең Туймазы тамашачысы театраль халык, театраль тамаша. Алар үзләре дә бик яратмыйлар комедия уйнаганны. Аларга шул ук Мустай Кәримнең Ташламалы Прометей дә кирәк, Ай тотылган төне дә кирәк, трагедиясе дә кирәк, драмасы да кирәк. Төрле жанрдагы спектакльләр бар. Алар һәрберсе театрда үзенең урынын биләп торалар. Biz min etmesiyim biz de komediyalar bilen nama oğabız deyip yok. Türlü janrlı spektakller tiyatrımızda var. Biz gastrollerге баргач шуны чыннан да инандык. Монда инде biz Куян Эдвард ярый янда чыннан да бик яхшы карадылар. Анысын безнең башка спектакльләрдә булды, ләкин безнең театральләштерелгән тамаша ул юбилейга әзерләнгән. Без шундый театр төзербез. Без аны Уфага труппаны тәкъдим итәр өчен алып барган идек, ләкин Туймазларга да саталабызмы дим. Фирзат тырышырбыз, авыррак булачак инде. Сатылган һәм инде кабул итмәсләр дип уйлаган идек. Ничектер анда бит кара киемнәрдән шул кадәр әйбәт кабул итте Туймазы тамашачысы. Без хәтта аптырадык. Димәк, ул бит юктан түгел, очраклы түгел. Димәк, алар инде өйрәнгәннәр менә чыннан да башка постановкаларга да. Рафуйтегез, сіз Шәһри Казан, сіз Казан тамашачысына әлдірміштен әлмәндәрін алып келерге қорықмадыңызмы? Bu soruны көткән идем, мин кашан әйтерләр микән дип. Бу соруга бер тапкыр, ике тапкыр берсендә Мәскәүдә җавап бирдем, берсендә Казанда җавап бирдем. Сез беләсезме? Әлбәттә, Туфан абый, әлбәттә әлмәндәр бит инде безнең. Шәүкәт абый бик Тимеров урыннары җмәхтә булсын, шуны әйтәсем килә. Без инде Шәүкәт абый кебек әлмәндәр сәхнәдә булса, Туймазы театрының әлмәндәре шундый копия булса, минемчә ул урысча әйтмешләй преступление булыр иде. Чөнки менә Камал театры бит инде куйган аны. Безнең Башкортстанда да куйдылар аны, Салават театры уйнады заманында, Сибай, Арслан Мөбарәк кафесындагы Сибай театры уйнады. Нәрсез ничек җавап бирерим мин? Һәрбер театрның һәрбер әсәргә үзенең карашы булырга тиеш. Менә Камал театры аны шулай күрә, Шәүкәт абый шулай булган. Салават театрындагы артист аны шулай уйнаган. Менә без Туймазы дәүләт татар драма театры. Аны шулай күрәбез, аны шулай уйныйбыз. Һәм инде безнең әлмәндәребез үзебезнеке, үзебезчә. Шуңа күрә спектакль минемчә митендә Алла берсе әйтә күрерсез, Мәскәүдә премьерасы булды, бик матур итеп җылы карады Мәскәү тамашачысы. Менә инде әле Туймазда премьерабыз 19 ноябрьдә, икенче тапкыр спектакль уйныйбыз Казанда. Шуны Казаннан кайткач кына инде үзебездә премьерасы була. Шуңа күрә шундый беләсезме, куркулар булгандыр. Курку да түгел, бу уйлану булгандыр бәлки. Дөрес эшлибезме бу спектакльне, бу әсәрне репертуарга алып дип. Шуннан соң инде узак уйлаганнан соң мин килдем шушындый фикергә, дөрес эшлибез дип. Шуңа күрә тагын бер кабатлап әйтәм, ул безнең әлмәндәр, ул безнең шушы әлмәндәр пьесасына үзебезнең карашыбыз, үзебезчә әлмәндәр булды. Рәхмәт, тагын сораулар. Рузилә. Татарча гына уйныйсызмы театрда? Элек буладыр юл. Теге сез беләсезме? Теге театр булгачлан бит инде хөкүмәт театры булгачлан план дигән әйбер була диләр бит инде. План куа торган вакытлар бар иде. Әлдә бар ул, әлдә бар. Юк, без урысча уйнамыйбыз. Хәзер инде урысча уйнамыйбыз, татарча уйныйбыз. Балалар өчен татарча уйныйбыз. Хәзер инде ничек? Мин сезгә әйтәм, элек булган хәлләр, инде хәзер бер 5-6 ел анда әйбер юк бездә. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз. Сораулар бирегез. Мин әзер, Илнур Битимер әзер җавап бирергә. Сөйләшергә килдек, рәхәтләнеп сезгә, күзгә күз карашып. Шул тиклем рәхәт, приятно. Театраль тамашачы дисез. Театр Туймазы халкының күпме өлеше театрга йөри. Менә 2-3% иләрендә Камал театры 10%-ка җиткердек дип әйтә. Һәм кайсы районнарга гастрольгә йөриш, татар районнарына, әллә башка районнарында? Башка районнарында ничек кабул итәләр? Беләсезме, безнең Туймазы бик зур шәһәр түгел. Менә әйтәсез бит, Камал театрына 10% йөри дип дисәк, ул шулайдыр. Бездә менә шул
bütün булган населениедән әйтергә кирәк, яшәүчеләрдән бер 5-6% йөри театрга. Без инде үзебез күбрәк җәлеп итәргә тырышабыз, чыгып инде ниләргә, менә предприятие учреждениеләргә барып, оешмаларга барып, алар бер тапкыр тамашачы килсә, ул менә шушы тамашачы килсә бер тапкыр спектакль, ул театр ширли башлый дигән дип кавычка бар бит инде, театр шире дигән. Менә минем үземнең дусларым, хатта урыс дусларым бар Туймазыда. Теге шашабыз, сөйләшәбез. Менә бер театрга чакырмыйсың диләр бит инде. Бемитә менә чакырга кирәк. Мине ана рәхмәтегез безнең сайт бар, ана рәхмәтегез касса. Сайлагыз спектакльне килегез. Беренче тапкыр чакыра, икенче тапкыр билет алырсың дип бит инде. Шыр урыс малайлар бер тапкыр киләләр дә иптәшләре белән. Фирзат безгә, нам очень понравилось. Вот мы почувствовали, что такое театр для Руслан. Можно мы купим билеты дип килә башлап, үзләре йөри башлыйлар спектакльгә. Һәм күп тамашачы шулай, чынлап әйтергә кирәк. Инде татар районнарында дип Башкорт районында, без Башкортстанда инде төрле районнарга йөрибез. Үзебезнең як битендә безне Ярмәкәй, Бүздәк, Шаран, Бакалы дип әйтергә кирәк. Алар бит инде әйтергә кирәк, театраль тамаш, алар үзләре килеп карыйлар. Күрше Татарстанга чыгабыз, гастрольләргә бездә бит Ютазы, Актанышка гел барып торабыз, бәйрәм сайын барып торабыз Актанышка. Башкорт районнарында йөрибез, махсус Башкорт районнарына барган бар. Ул әйтергә кирәк, Әбҗәлил, Баймак, Сибай, Учалы, ул якларда бик матур итеп кабул итәләр. Үзебезнең Башкортстанның татар театры дип кабул итәләр безне. Шуңа күрә без бик рәхмәтлебез аларга. Кайчан киләсез дип чакырып калалар. Шуңа күрә бик рәхмәтлебез аларга. Тамашачыларыгыз арасында яшьләр күпме? Яшьләр дигәч, минем зур малай егет булып әйләнгән, ул да хәзерге яшьләр, әлбиттә, ул әлеге көндә проблемам бар. Театрга чакыру, театрга алып килү, аларны кызганычка каршы хәзер кызыксындыра. Әлбиттә, кино һәм кино эчендә попкорн, шуннан интернет, телефон. Без тырышабыз, әлбиттә, яшьләр өчен репертуар уйлана. Безнең спектакль бар иде, колбаса. Анда современная драматургия. Анда яшьләр йөрде. Әлбиттә, менә артабан минем үземнең максатым яшьләр өчен нәрсәдер куярга кирәк, чөнки әлбиттә менә сез сорау бирдегез, ничә процент йөри. Шул ничә процент булса да, шул ук тамашачы йөри безнең спектакльләргә. Артабан уйласаң, тамашачы үсә, ширли, картая, кемдер китеп барга, яшьләр киләчәкме дип, кайсы бер вакытта мин уйлансам, куркытып куя. Әлбиттә, менә яшьләр өчен репертуар эшләнә, уйлана, әлбиттә, яшьләр театрга карата борылыр дип ышанам. Ул бит театр ничек кенә булса да шул яшьләрне җәлеп итәргә кирәк. Нишин яшьләр бит инде театрның киләчәге дип әйтергә кирәк. Без үзебез аларны тәрбияләсәк, театрга йөрергә, алар соңнан безнең бит инде безнең продукт дип әйтәләр, безнең продуктны карый торган тамашачы бит инде. Мин әйтмәсем, кыен дип бүгенге көндә. Безнең алар килергә яраталар группа белән менә шул ук пед колледжлар, безнең медицина колледжлар бар бит инде шәһәрдә, һәм инде авылдан махсус үзләре киләләр. Менә безнең спектакль Тукай белән очрашулар дигән спектакль бар. Аларны менә бик теге шулай куелган, ул яшьләр өчен дә, мәктәп балалары өчен дә, студентлар өчен дә. Алар бик яратып карыйлар спектакльне. Без инде апрель айларында күбрәк итеп уйнарга тырышабыз. Болай инде әкрен-әкрен ул спектакль бара. Һәм мин бүгенге әйтер идем, бик нык кыткылык юк яшьләргә, бик кыткылык юк. Проблемалар бар, проблемасыз булмый инде ул ничек кенә булса да. Үзебездән тора, без тәрбияләргә тиешбез, аларны җәлеп итәргә тиешбез театрга. Тагын бер сорау, ул да булса татар драматургиясе турында булыр. Татар драматургиясе, хәзерге татар драматургиясе сезнең театрның ихтыяҗларын канәгатьләндерә дип саныйсызмы? Сорау баш режиссёргадыр инде күбрәк. Әсәрләр җитәрлекме? Хәзерге көндә татар гына драматургия түгел, башкорт драматургия,
рус драматургия яшьләр арасында бәлки проблематичны дип әйтергә була. Мына хәзер бөтәсе дә ташланды казак драматургка, жаль, фамилиясын оттым. Шул инде, шул. Әлбиттә, әзәне була, яшьләр Татарстаннан минем электрон адреска бик җибәрмиләр, Башкортстан яшьләре җибәрә, укылып тора. Әлбиттә, безнең лабораториялар, Уфада үткәрелә драматургия лабораториялары, без бик эзләнәбез. Һәрбер режиссерның үз теләге яңа драматург ачу, татар драматургын, башкорт драматургын, һәм үзеңнең драматургны ачсаң, бик зур бәхет булыр иде дип уйлыйм мин. Татар драматургиясе, әле ул Татарстанда менә теге төрле конкурслар үткәрелә бит, менә Камал театры бит инде үткәрә, драматурглар конкурсы бит инде. Без теге заманда бик тыгызына бәйләнештә булдык Илгиз Зәйниев белән бит инде. Беләсез, нәрсә дип әйтергә кирәк? Бар ул, татар драматурглары бар, башкорт драматурглары бар. Әмма ләкин алар җибәрәләр пьесаларын, китереп тә бирәләр пьесаларын. Мин шуны уйлыйм, әгәр дә ул драматург үзенең язган пьесасын сәхнәдә күрәсе килә икән, ул теге әйтергә кирәк, менә дөресен әйтергә кирәк, ул пьесалар кайсыдыр җире җитешеп бетми, кайсы җире пешмәгән, кайсы җире тузланмаган, кайсы җирдә шикәр юк дигәндәй. Миңа калса, менә безнең бит инде шулай театрда ничек укыйбыз да, бөтен коллектив белән укыйбыз да, худсовет дигән әмер бар бит инде, без ул һәрбер театрда бардыр инде. Менә ниндидер әйбер җитешми, шушы пьеса полкага салынып җыелып бармасын иде. Менә яшьләр, менә татар драматурглары, башка драматурглар театрга килеп, үзләре бергәләп режиссер белән, коллективлар белән, артистлар белән бергә эшләп бетереп, шушы пьесаны сәхнәдә куйса бик әйбәт булыр иде. Алар өйрәнгәндә менә или сайтка электрон адреска җибәрәләр, или китереп бирәләр дә куйыгыз. Анасын куймагач үпкәли башлыйлар. Юк, Фәрзәт Фәрдич, дөрес әйбер түгел бу, чөнки иҗат кешесе, чыннан да иҗат кешесе булса, ул теге бик сирәкләр кыю була. Менә композиторлар белән генә алыйк, мәсәлән, бер елны Фуат Абубәкеров Казанлыларына интервью алган идем. Ул әйтә, менә килмиләр бит яшь композиторлар. Мәйтә, ничек килсеннәр аларны эзләргә кирәк. Сәхнә артына килсеннәр ди инде спектакльдән соң. Илмир Низамовны менә күрдек, мәйтәм, Илмир Низамовны Калип аша күрдегез. Калип Камалда үтә иде. Шуннан менә бәйләнешләр барлыкка килде һәм китте, Камалга чакыра башладылар. Аның театрга килүе Калип аша булды. Ләкин бөтен кеше дә менә мин язам бит, мине алыгыз дип, шул композиторлар булсынмы, аларны эзләргә кирәк үзебезгә. Юк, мин аларны юк дип әйтмим, алар бар, алар киләләр. Юк, алар үзләре килеп, менә минем пьесаны карагыз әле, яисә мин музыка язам, яисә мин рәссам, мин театрда... Сезгә килмиләрмени, безгә килеп торалар алар. Килеп торалар. Шулаймы? Килеп торалар, шуңа әйтәм бит мин. Әлбәттә, аларны үстерергә кирәк, аларны чакырырга кирәк, эзләргә кирәк. Бездә яшьләр киресенчә бар шундый драматурглар, аларны ой сайын куярга кирәк. Теге андыйлары да бар, ләкин күбрәк менә яшьләр алар барыбер оялчанрак. Мин инде теге менә асыл драматургия конкурсы ягын әйткән идек. Хәтта без яшьләргә шалтыраттык, нишләп җибәрдегезме, йоклап ятмагыз, нишләп җибәрмисез. Мин әле өлгермәгәнмен, менә шундыйрак алар. Аларны этәрергә кирәк. Кыскасы дигәндәй әйткәндәй, асыл драматургия конкурсының лонг-листын күргәнсездер инде, әйбәт журналистлар. Бәлки анда менә Башкортстаннан да авторлар бардыр. Ул аноним булгач, мин үзем дә хәтта белмим. Фирдәт Фәридовичка сорау. Соңгы елларда менә кеше шәһәр театрларына федераль акчалар бирелә башлады, әйеме? Ул акчалар белән нинди театрга, нинди файдалар алдыгыз һәм алдагы елда нәрсә куярга җыенасыз? Ничек сөйлисез? Андый спектакльләрнең репертуарын ничек сөйлисез? Бик
зур ярдәм инде бу Бердәм Россия партиясының бу шушы грантлары кеше театрларга бит инде ул Татарстанда да бар бит, бөтен Россия буенча бар бит инде ул. Беләсезме, әйтергә кирәк, бу грантлар театрның режиссерларының һәм гомумән театрның менә куллары рәхәт бер сулыш булды дип әйтергә кирәк. Чөнки без куябыз теге театрда менә үзенең көче белән генә теге кеше театрларының теге әйтергә кирәк кулыннан килми торган әйберләрне куеп була спектакльләр белән. Беренчедән тотынабыз зур масштаблы әйберләргә бит инде. Икенчедән бу бит әле бирелә бит инде спектакльгә гына түгел, театрның матди базасын яңартырга бирелә. Шул ут аласың бит инде, ут корамалары, шул музыкаль аппаратура алына бит инде. Быел бәлки бөтенләй хәзер тегене автобуслар дип әйтергә кирәк. Гастрольләргә йөргә, менә безнең Башкортстанда быел күп театрлар автобуслар алдылар. Мин белгән генә Курчак театры, Милли яшьләр театры, Мустафа исемендәге Милли яшьләр театры зур автобуслар алып беттеләр. Күп масштаблы дип әйтергә кирәк, бик матур әйберләр чыгаралар. Инде бу проектка без бик күп әйберләр чыгардык. Менә минем бездә шундый менә буклет бар. Нинди спектакльләр чыкканы, менә иң беренче чыккан әйбер безнең бүгенге спектакль, Жизнәкәй дигән спектакль, менә шушы грантка чыккан спектакль дип әйтергә кирәк. Шулай Островскийны куйдык бит инде без катырган акчаларны, ягъни мешанные деньги. Һәм инде менә бүгенге көндә театрда бик матур барган, менә теге сорауга җавап нинди спектакльләр уйныйсыз дигән Алексей Арбузовның Аяусыз уеннар, ягъни мәсәлән Жестокие игры дигән спектакль. Бу алып килмәдек, чөнки без аны алып киләбез монда Татарстанга фестивальгә дип сөйләшенгән. Шуңа күрә бу спектакльне алып киләчәкбез. Бик менә шундый күләмле әйберләр. Инде планга килгәндә инде 2нче елга бит инде безнең Биек җиңүнең бик зур бәйрәме. Шуңа күрә без бер спектакльне сөйләшүләр бара, әле бүгенге көндә сөйләшүләр бара. Бер режиссер белән ул килеп куярга тиеш, инде икенче спектакльне театрыбызның баш режиссеры куер дип өметләнәбез. Теге театр булгач сер дигән нәрдә бар бит инде ул. Теге әле сез дөрес әйттегез, алдан кычкырып утырмыйм. Ләкин менә шушы грантка инде планга кирелгән 2 спектакль дөнья күрәчәк шушы грантка. Театрга инде костюмнар да алына, бик күп костюмнар, һәм бүтән әйберләр театрны байытабыз, матди базасын яңартабыз. Рәхмәт, тагын сорауларыгыз калдымы? Минем мөгаен соңгы сораудыр, менә сез гастрольләргә кире әйләнеп кайттык инде Казан сәхнәсенә. Нинди тамашачыны көтәсез? Кемнәрне чакырыр идегез? Беләсезме, гомумән Казанга килү өчен безгә менә шуны рәхәтләнеп сөйлисем килә. Казанга килү безнең өчен, беләсезме, беренчедән бәйрәм булса, икенчедән имтихан кебек бул. Чөнки менә киләбез Казанга бит инде, әйтергә кирәк, Казанда бит инде шу Галяскар Камал театры, Кариев театры, Качалов театры бар дигәндәй. Гомумән әйтергә кирәк, Казан тамашачысы бик үрәшәтмешли изисканный публика дип әйтергә кирәк бит инде. Ничек кабул итәрләр икән безне, нәрсәдә дип әйтерләрме икән. Икенче яктан шул тиклем яратабыз Казан тамашачысын, Татарстан тамашачысын, шул тиклем алар ихлас, матур итеп карыйлар. Без бер төрле Казанга килеп, үзебезгә яңарыш алып кайтып китәбез, бер яңа бер сулыш алып кайтып китәбез. Чөнки бәхет бит ул, Татарстанга килеп, Казанда уйнап, артистлар эчендә, менә безнең өчен җитәкчелек эчендә ниндидер бер яңалыклар алып кайтып, үзебездә алып кайтып, шушы әйберләрне кулланып эшлисе килә бит инде. Менә көтәбез тамашачыны, үзебезнең, безне яраткан, безне белгән, һәм инде безне белмәгән, яңа бүген, менә бүген иртәгә яңа килгән тамашачыны көтеп калабыз. Рәхим итегез, чакырам, барыгызны да килсеннәр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт килүгез өчен. Сезгә уңышлар телибез, әлбәттә сезнең спектакльләрне күзәтербез. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, коллегалар. Барыгызга да хәерле. Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Сезне барыгызны да журналистлар чакырып калабыз. Килегез, Һәр кич ишекләр ачык. 3 көндә килегез, рәхим итеп ярыймы? Рәхмәт. Без пресс-конференцияда